Ümit butaqların silkitem, lekin tilagan jimishlar qoyda. Amar Xayyam. Assalamu alaykum, qadrli do'st. Bizning әңгәмәгә эпиграф булып яңгыраган бу шигырь юллары 11-нче гасырның атаклы шагыйре Амар Хәйям каләменнән. Көнчыгышның биек улының йөрәген борчыган бу хисләр, мөгаен, сезгә дә таныштыр. Бәлки сез дә бүген шундый ук хисләр кичерәсездер. Бәлки сез бүген бәхет, мәхәббәт һәм тынычлык җимешләрен алырга теләп, өмет бутакларын селкетәсездер. Хәзер без сезнең игътибарыгызга шушы сорауга җавап тәкъдим итәбез. Kişiге гомерләр бирелгән, мең түгел бары тик бер генә. Бик азга килгәнбез бу җиргә, дөрес юл күрсәтсин гел генә. Син безне taşlama bir kayşan, bir fayda bir kimge, İyi Hıdayım isenlik bir bizge. Taşlama bir kayşan, bir fayda bir kimge, İyi Hıdayım isenlik bir bizge. Кешелек барлык заманнарда һәр вакыт киләчәккә өмет баглап яшәде һәм киләчәкне мәңгелек итеп тойды. Ләкин кешелекнең мәңгелек тормышка өмете һәм ышанычы кайдан килә? Үсеш дәрәҗәләренең төрле булуына һәм кайсы заманда яшәүгә карамастан, җир шарының төрле почмакларында яшәүче барлык халыклар бу тойгыга ия. Беркем дә моны кире кага алмый. Чөнки чын барлык бу турыда сөйли. Бу сорауны тикшерү нәтиҗәсендә танылган фикер иясе Николай Бердяев. Кеше дин белән шундый нык авырган ки, аның бу авыруын давалап булмый дигән фикергә китерә. Шундый динлекнең тамырлары кайдан килә? Без бүген сезнең белән нәрсә ул дигән сорауны тикшермәячәкбез. Бу аерым сөйләшүгә лаек булган аерым тема. Безнең бурыч Алла ярдәме белән сезгә Аллага иман итүнең нәрсә икәнен сөйләп бирү. Гадәттә, Аллага иман итүче кешене дини кеше диләр. Без сезгә моның бер үк нәрсә түгел икәнен күрсәтергә телибез. Кыскача гына билгеләмә биреп карыйк. Дини кеше ул Алланы белми торган, шуңа күрә Алла янына үзенең кагыйдәләре, үзенең карашлары белән килә торган кеше. Ул кагыйдәләр күп очракта Алла белән кеше арасында киртә булып тора. Иман итүче кеше, Мәсихче, Гайса Мәсих аркылы Аллага иман итүче, Алланы белә, аның сүзенә ышана һәм ул сүзне башкара. Без сезнең игътибарыгызга бу сорауны изге язма нигезендә тикшереп карарга тәкъдим итәбез. Алла Исраилгә Муса аша биргән Тәүрат китабының 1-нче бүлегендә без Алланың кешене туфрактан яратуы
һәм мәңгелек тормыш өчен яратуы турында укыйбыз. Кешенең ихтиярына бөтен җәнлекләрне буйсындырып, аны оҗмах бакчасына урнаштырганнан соң, ул бакчада беркем дә бер нәрсәдән курыкмаган. Бу вакытта Адәм һәм Хава авыруларының, үлемнең, нәфрәт һәм кайгы-хәсрәтнең нәрсә икәнлеген дә белмәгәннәр. Ләкин буйсынмау нәтиҗәсендә Адәм гөнаһ кылган. Адәм вакытыннан хәзерге көнгәчә кешеләр гөнаһлы. Алар Аллаһның сүзенә буйсынмыйча, аны кире кагалар. Шуңа күрә кешелек Алла каргышы астында. Бер нинди изге эшләр, газап чигеп яшәүләр бер кешене дә гөнаһларыннан арындыра алмый. Ни өчен? Чөнки Аллага буйсынмау, аның сүзен тотмау һәм гомумән ниндидер гөнаһ алдында тыелып кала алмау шушы халәт. Адәм кылган гөнаһ аркылы кешенең табигатына әйләнгән. Шушы халәт әтиләрдән угылларга күчә. Изге язмадагы Инҗил китабында түбәндәгеләрне укыйбыз. Бер кеше аркылы дөньяга гөнаһ, гөнаһ белән үлем кергән. Шулай итеп, үлем барлык кешеләргә күчкән. Чөнки анда Адәмдә бөтен кешеләр гөнаһ кылдылар. Менә шулай итеп, без рук башлыгыбыз Адәм аша гөнаһ һәм үлемне мирас итеп алдык. Ләкин Аллаһ Тәгалә кешене гөнаһ һәм үлем өчен яратмаган. Ул кешегә мирас итеп мәңгелеккә омтылыш биргән. Һәм Адәм мәңгелеккә өмет баглап яши башлый. Аллаһ Тәгалә биргән мирасны югалтудан аның йөрәге әрни, күңелен сагыш баса. Ләкин мәңгелек тормышка ул өметен өзми. Адәмнең варислары буларак, без дә мәңгелек тормышка өметне мирас итеп алдык. Сезнең белән безнең динилекнең һәм иманыбызның башлангычы менә кайдан килә. Минем газиз туган җирем, и кадерле татар илем, синдә гармуның моңнары, синдә урманнар таллавы, чишмәләрнең чылтыравы, сандугачларның сайравы, кәпи атлап киткән дирем, ата-бабам үскән илем, кәпи атлап киткән дирем, ата-бабам үскән илем. Әйе, гөнаһ Алла белән Адәм арасындагы үзара мөнәсәбәтне бозган кебек, Алла белән безнең арадагы һәм бер-беребез арасындагы үзара мөнәсәбәтләрне дә бозды. Шулай итеп, нәрсә ул гөнаһ? Гөнаһ ул Аллага буйсынмау һәм аның ихтиярын үтәмәү. Гөнаһ нәрсәгә китерә? Алла сүзе Инҗил китабында безгә түбәндәгеләрне әйтә. Гөнаһ өчен җәза үлем. Алланың бүләге Раббыбыз Гайса Мәсихтә мәңгелек тормыш. Ләкин мәхәббәт белән тулы, шәфкатьле Алла бер кешенең дә үлемен теләми. Алла кешелекне юк итәр өчен тудырмаган. Гайса әйткән: табибның ярдәменә сәламәт кеше түгел, авырулар мохтаҗ. Мин тәкъваларны түгел, гөнаһлыларны тәүбәгә чакырырга килдем. Безнең өчен бу сүзләр нинди хуплау сүзләре булып яңгырый. Алар безнең йөрәкләребезгә шатлык иңдерә һәм котылуга булган өметебезне ныгыта. Иң беренче кеше Адәм Аллаһ Тәгаләнең ихтиярын тулысынча башкара алмаган. Ләкин Аллаһның кешелеккә карата аерым планы булган һәм хәзер дә бар. Ул планда Аллаһ тарафыннан сайланган кешеләр катнашырга тиеш. Аллаһ Тәгалә үзенең ихтиярын белердәй кешеләрне эзли һәм таба. Шундый кешеләрнең берсе Ибраһим була. Аллаһ Тәгалә аны үзенең дусты дип атый. Ибраһим ничек кенә ялгышмасын, ул Аллага тыңлаучан була. Тыңлаучанлык аркылы Алланың мәрхәмәтен яулый. Алла каршында тыңлаучан булып, сынаулар аша үтеп, Ибраһим үзенең ышануын эш белән күрсәтә. Без бу турыда Аллаһ Тәгалә Исраил халкына биргән Тәүрәттә укыйбыз. Ибраһимга һәм аның хатыны Сарага 90 яшьтән дә күбрәк була. Аларның балалары булмый.
Шәфкатьле Аллаһы Тәгалә бу хәлне күрә һәм аларга угыл вәгъдә итә. Күпмедер вакыт үтүгә Аллаһы вәгъдә иткән угыл туа. Ибраһим белән Сара бик куаналар. Чөнки алар бу угылны бик озак көткән булалар. Шулай бер вакыт малайга 12 яшьләр чамасы булганда Аллаһы Тәгалә Ибраһимне сынап, аңа былай дип әйтә: Ибраһим, Мин монда. үзеңнең бердән-бер угылыңны ал да Мурия җиренә кил. Мин сиңа бер тау күрсәтермен, һәм шул тауда угылыңны миңа курбан итеп китер. Шушы көттереп туган угыл аркылы Ибраһимнең киләчәк буыннары күп санлы булачак дип белгерәк Аллаһы Тәгалә Ибраһимгә вәгъдә иткән була. Хәзер үзе аның бердән-бер угылын курбан итеп китерергә куша. Ибраһим нәрсә эшлисең? Аллаһыга ышанганга күрә, ул Аллаһының ихтиярын төгәл итеп башкарырга карар кыла. Улым, тор. Безгә китәргә кирәк. Ишәкләр әзер. Әфәнде, тагын нәрсә эшләргә? Бар да әзер булса кузгалыйк. Улым, бар да әзер. Киттек. 3 көн барганнан соң Ибраһим Алла күрсәткән тауны күрә һәм хезмәтчеләренә булай ди: Монда калып ишәкләрне караштырып торыгыз. Без улым белән анда барып Аллаһыга табыныйк. Соңыңнан кайтырбыз. Ярар, әфәнде. Улым, син утынны алып бар. Ә мин пычакны һәм ут алырмын. Син әзерме? Тизрәк бул, улым. Мин әзер, әти. Алайса китек. Әти, Нәрсә, улым? әти, безнең утын да бар, ут та алдык, ә корбан итеп китерә торган сарык бәрәне кайда соң? Улым, корбанга дигән бәрәнне Аллаһы Тәгалә үзе карап куя. Алар юлларын дәвам иттеләр. Килеп җиттек. Хәзер әзерләнергә кирәк. Әзерлек эшләре тамамлангач, Ибраһим үзенең угылын бәйли башлый. Әти, Улым. әти, Ибраһим кулына пычак ала, үз улын курбан итеп китерергә дип кулын күтәрә. Һәм кинәт күктән тавыш ишетелә: Ибраһим! Ибраһим! Әү! Тукта! Балага тимә. Мин хәзер синең мине ихтирам итүеңне һәм миңа буйсынуыңны беләм. Чөнки син минем өчен бердән-бер угылыңны кызганмадың. Ибраһим башын күтәрә һәм куаклар арасында сарык бәрәнен күреп ала. Рәхмәт сиңа, Аллаһы Тәгалә. Син шундый тугры. Бәхетле Ибраһим бәрәнне алып килеп, үзенең угылы урынына курбанга китерә. Ибраһим бу урынны Алла кайгыртты дип атый. Аллаһы Тәгалә Ибраһимга һәм аның угылына бик мәрхәмәтле була. Ул Ибраһимның угылы урынына курбан итеп китерү өчен сарык бәрәнен бирә. Әгәр дә Аллаһы бәрәнне бирмәгән булса, Ибраһим үзенең угылын курбан иткән булыр иде. Ибраһим үзенең бердән-бер угылын курбан итеп китергән кебек, Аллаһы Тәгалә бөтен кешелекнең гөнаһлары өчен Гайса Мәсихне курбан итте.
Без сезгә тагы бер бик мөһим вакыйга турында сөйләргә телибез. Аллаһы Тәгалә курбан китерү аркылы Мусага үзенең шәфкатьле һәм мәрхәмәтле икәнлеген күрсәтә. Шулай бер вакыт кайнатасының сарыкларын көткәндә Муса тауда янып торган куак күрә. Ул бик гаҗәпләнә, чөнки куак янып торса да янып бетми. Кызык. Ни өчен куак янып бетмәй икән? Барып карыйм әле. Муса куак янына якынлашып килгәндә ниндидер тавышына мөрәҗәгать итә. Муса, мин синең ата-бабаларыңның Аллаһы. Муса башын күтәреп карарга да кыймый. Мин үз халкымның Мисыр куллыгында елаган тавышын ишеттем. Аларның Мисырлылардан газап чигүләрен күрдем. Шуңа күрә мин сине, минем халкымны куллыктан азат итү өчен Мисыр фиргауны янына җибәрәм. Мисырга бар һәм минем халкымны ул җирдән алып чык. Фиргаун янына барып, халыкны Мисырдан алып чыгарга. Мин кем? Синең белән мин булачакмын. Шулай итеп, Муса Аллаһының сүзен тыңлый. Абыйсы Харун белән Фиргаун янына барып, Аллаһының халкын азат итүне таләп итә. Аллаһы Тәгалә әйтте: "Минем халкым чөлдә миңа табына алсын өчен, халкымны җибәр." Фиргаун Мусага җавап бирә. Ниндидер Алланы тыңларга тиешме? Ни өчен мин кылларымны җибәргә тиеш әле? Мин сезнең Алланы белмим, һәм мин үземнең кылларымны җибәрмәячәкмен. Фиргаун Аллаһы халкын җибәрмәгәнгә күрә, Аллаһы Тәгалә Мисырга бик күп бәла-каза җибәрә. Мисыр җирендәге барлык су чыганаклары канга әйләнә. Аллаһ ур җиргә гөберле бакалар, чебен-чиркиләр, борчалар һәм саранча өерләре җибәрә. Хайваннары авырый, кешеләрдә иренле шешләр барлыкка килә. Игеннәрне боз суга. Һәр хәвефле хәлдән соң халыкны азат итү турында сорап, Аллаһы Тәгалә Мусаны Фиргаун янына җибәрә. Фиргаун янына бар һәм минем халкымның җибәрүен сора. Фиргаунның йөрәге каткан булганга күрә, ул һаман Аллаһыны тыңламый. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә әйтә: "Мин Фиргаунга һәм аның халкына соңгы афәтне җибәрәм. Шул хәлдән соң Фиргаун сезне җибәрү генә түгел, куып чыгарачак. Мисырлыларның барлык беренче туган угыллары, Фиргаунныкыннан башлап кылныкына кадәр үләчәкләр. Шулай ук йорт хайваннарының да беренче туган балалары үләчәк. Мисырны елау тавышлары күмеп китәр. Мондый хәлне әле беркемнең дә күргәне булмады. Муса, миңа табынучы кешеләргә әйт. Шушы айның 10нчы көнендә һәр гаиләнең башлыгы бер сарык бәрәне яки кәҗә бәрәне алырга тиеш. Бәрән кимчелексез, бер яшьлек булырга тиеш. Гаилә башлыклары шушы айның 14нче көнендә сайланган хайванны чалырга. Шул хайванның канын ишек яңакларына һәм ишек өстендәге аркылы борыска салырга тиеш. Итен өйдә ашагыз. Шул төнне мин Мисырга килермен һәм кешеләрнең дә, хайваннарның да беренче булып туганнарын үтерермен. Мин Аллаһы Тәгалә. Ишек яңакларына һәм борысларына сыланган кан сезнең кайсы йортларда булуыгызны күрсәтеп торыр. Мин кан күрсәм, ул өйгә кермичә ары китәрмен. Мисырлыларны җәзага тарту өчен мин алар янына кирип чыгармын, сезгә кагылмам. Муса Аллаһы халкының җитәкчеләрен җыеп аларга булай дигән. Һәр гаиләдәге кешеләр санының күплегенә карап, сарык бәрәнен яки кәҗә бәрәнен алырга һәм аларны чалырга тиеш. Ишек яңакларына һәм ишек өстендәге борыска шул канны салагыз. Бер кем иртәгә кадәр урамга чыгарга тиеш түгел. Үлем фәрештәсе узганда, ул ишектәге канны күрәчәк һәм сезгә тимичән ара китәчәк. Бу куркыныч төндә Әни, бөтен яктан елаган тавыш ишетелә. Мин шул тавышларны ишетеп уяндым. Эй, улым, кил әле монда, утыр. Мин сиңа бер нәрсә сөйлим. Юк, минем улым үлмәде.
улым. Ох, юк, юк. Әни, бу бит безнең күрше апа елый. Улым, тыңла. Күптән түгел әтиң сарык бәрәнне алып кайткан иде. Син дә караштың әле ул бәрәнне. Хәтерлисеңме? Әйе, әни, хәтерлим. Без ул бәрәнне кояш батыр алдыннан чалдык. Әйе, дөрес. Ә соңыннан әтиң нәрсә эшләде әле? Ул бәрәннең канын ишек яңакларына сылады. Улым, Аллаһы Тәгалә төнлә белән Мисырлыларның беренче булып туган балаларын үтерәчәк. Ул бу турыда Мусага әйткән. Ә ишекләренә кансыланган йортларны борчымаска вәгъдә иткән. Аллаһы Тәгалә безгә карата шундый мәрхәмәтле. Ул безне шундый афәттән коткарды, улым. Улым, син бит безнең беренчебез. Син бит бу сүзләрнең хак икәнлегенә тере дәлил. Әти кайты. Әнисе, син әзерме? Фиргавен безне җибәрде. Бүген төнлә аның өлкән улы үлде. Шуңа күрә ул безгә бөтен милкебезне алып чыгып китәргә кушты. Аллаһка шөкер. Улым, әйберләреңне җый. Без Мисырдан китәбез. Хәзер үкме? Әйе, хәзер үк, улым. Шәфкатьле Аллабыз безне коткарды. Аллаһка шөкер. Аллаһы Тәгалә үз халкына ничек мәрхәмәтле булган. Ул кеше карны урынына бер кимчелеге булмаган бәрәннең канын кабул итә. Кеше каны урынына бәрәннең каны коела. Корбан итеп китерелгән бәрәннең каны аша Алла аларны үлемнән коткарып кала. Аллаһы Тәгалә Гайса Мәсихне соңгы корбан итеп китерә. Бу корбан ул шушы исемгә иман итүчеләр котылсын өчен китерелә.
келсе, сыйынам мен сенің қойынға. Һәм келгенде шатлық сөйенішілер, сен боласың менің ойымда. Һәм келгенде шатлық сөйенішілер, сен боласың менің ойымда. Ей шәфқәтле естелікті атам, яқлаушымда, сақлаушымда сен. Бірден-бірім таянышым менің, сен болмасаң нишләр едім мен. Бірден-бірім таянышым менің, сен болмасаң нишләр. Кадерле дус, Аллаһы Тәгалә изге, кеше гынахлы. Һәм бу шулай. Кеше яртылаш изге, яртылаш гынахлы була алмый. Бер чыганактан бер үк вакытта татлы һәм ачы су ага алмый. Адәм беренче кеше. Ул Аллаһының сүзеннән чыга. Шуның аркасында гынахның кулына әйләнә. Һәм шайтан хакимлеге астында кала. Без барыбыз да Адәмнең балалары. Шуннан чыгып нәтиҗә ясарга була. Гынахлыдан бары тик гынахлы гына туа ала. Изге язмада шундый сүзләр бар. Кем шакшыдан чиста булып туар? Беркем. Шайтан җиһанның мирзасы булып җирдә хакимлек итә башлады. Һәм без барыбыз да гынахның кулларына әйләнеп, аның хакимлеге астында калдык. Үзебез югалткан оҗмахны кире кайтару өчен безнең көчебез дә җитәрлек түгел, мөмкинлекләребез дә юк. Изге Аллаһы белән гынахлы кеше арасында бик зур упкын бар. Кеше үзе ул упкынны үтә алмый, ләкин кешеләр булдыра алмаганны Аллаһы Тәгалә булдыра ала. Кеше хәтта үзен дә җиңә алмый. Без начар гадәтләрдән арына алмыйбыз. Яхшырак булырга тырышабыз, ләкин барып чыкмый. Инҗил китабында шундый сүзләр бар. Күңелемә хуш килгәнне, яхшы эшләрне эшләмим. Үзем теләмәгән начарлыкны кылам. Әгәр инде мин үзем теләмәгәнне эшлим икән, димәк бу эшне мин түгел, ә миндә яшәүче гынах кыла. Мискин кеше мин. Кем мине шушы үлем тәненнән коткарыр? Шушы сүзләрдән шундый нәтиҗә ясарга мөмкин. Кеше үзенә үзе хуҗа түгел. Анда яшәүче гынах кеше өстеннән хакимлек итә. Димәк гынах кешенең хуҗасы, ә кеше гынахның кулы. Гынах кешене изге Аллаһы янына алып килә аламы? Әлбәттә юк. Хәзерге заман кешесенең кул белән чагыштырырга мөмкин. Ул ирекле түгел, үзенә үзе хуҗа түгел. Кулның хуҗасы аны эшләтергә, сатарга, үтерергә мөмкин. Әгәр кулның балалары туса, алар да шул хуҗаның куллары булып саналалар. Шушы хәлдән котылу чарасы бармы соң? Бар. Әгәр кулның бурычларын түләп, аны башка берәү сатып алса, һәм мәрхәмәтлелек күрсәтеп, аны ирекле итсә, кул ирекле кешегә әйләнә. Сатып алучы үзе кул була алмый. Бары тик ирекле кешенең генә кулны сатып алу мөмкинлеге бар. Шулай итеп, кем мине иреккә чыгара ала? Гынахлыда туган гынахлымы? Ә кем ирекле? Аллаһы Тәгалә. Ул ирекле, ул изге, ул бар җиһанга хаким, ул гадел, ул мәхәббәт. Аллаһы Тәгалә безне коткарырга тели. Ул безне ирекле итәргә тели. Инҗил китабында шундый сүзләр бар. Аллаһы Тәгаләнең җиһанга булган мәхәббәте шундый көчле булганга күрә, угылына иман итүче һәр кеше һәлак булмасын, ә мәңгелек тормышка ия булсын өчен ул үзенең бердән-бер угылын биргән. Мәсихчеләр һәр вакыт Аллаһыны бердән-бер диләр. Бу хакыйкать Тәүрәттә дә, Инҗилдә дә ачык чагыла. Без Аллаһы Тәгаләне ихтирам итәбез. Аллаһ мәңгелек. Ул матди нәрсәләр белән дә, вакыт белән дә, ниндидер үлчәнешләр белән дә шикләнмәгән. Калган барлык нәрсәләр яшәештә аңа бәйләнгән. Ул галәмнең һәр ноктасында, ул аерым бер урыннарда һәм аерым бер вакытта үзен белдерә.
Һәм Алланың үзен белдерү мизгилләре иске һәм яңа гахетләрдә билгеләнгән. Шундый мизгилләрнең берсе Мәрьям кыз белән бәйле. Алла аны үзенең ихтиярын тормышка ашыру өчен сайлаган һәм аның аша дөньяга коткаручыны биргән. Алла сүзендә язылган. Ул ир затын белмәгән һәм фәрештә аның угыл тудырачагын хәбәр иткәч, Ничек алай була ала? Минем бит ират белән булганым юк. Алланың фәрештәсе аңа әйткән: "Сиңа изге рух иңәшәк, һәм Аллаһ Тәгаләнең көче сиңа орынып алачак. Шуңа күрә туачак изге бала Алла угылы дип аталачак." Ул гынахлы кешедән түгел, изге рухтан туган. Әлбәттә, Гайсәне Алла җинси мөнәсәбәткә керү нәтиҗәсендә туган дип әйтү күферлек булыр иде. Әгәр Гайсә Мәсих угыл икән, аның күктәге атасы да бар. Әгәр күктәге атасы бар икән, ул кеше түгел. Әгәр ул кеше булмаса, ул Алла. Әгәр Гайсә угыл икән, ул һәрбер табигый уллар кебек үк үзенең әтисенең йөрәгенә бөтенесеннән дә якынрак. Әтисе изге, улы да изге. Улы изге икән, ул гынахсыз. Ул Гайсә гынахсыз икән, гынах кылы түгел. Ул гынах кылы булып түгел, ирекле булып туган. Ул безне гынах кыллыгыннан йылып алган, хәтерлисезме? Кылны кыллыктан иреклегенә коткара ала, дип әйткән идек. Ул корбан итеп китерелгән бәрән кебек. Һәр кешенең гынахлары өчен хашта үзенең кыйммәтле канын түккән. Һәр кешенең гынахы өчен җәзаны үз өстенә алган. Кадерле дус, ул син яшәсен өчен үлде. Бу хәл ничек булган? Ул чорда котышкыч җәзалау усулы булган. Бу җәзалау чарасын Исраилгә римлеләр алып килгән. Гадәттә, ике агач борсыкны берсе өстенә икенчесен салып ныгытып куйганнар. Бер-берсенә ныгытылган ике бүрәнә кушу билгесен хәтерләткән. Җинаятчының аяк-кулларын шул хашка кадаклагач, хашны күтәргәннәр һәм кеше 3-7 көн буена асылынып торган. Гадәттә кеше күп кан югалтудан һәм тын бетүдән, кояш исселегендә кибегеп бик нык газапланып үлгән. Бала тудыруга сәләтсезләр һәм тудырмаган карыннар бәхетле дип әйтеләчәк көннәр килә. Шул вакытта тауларга безгә ишелегез диярләр. Калкулыкларга безне каплагыз диярләр. Алла сакласын. Синең өчен гыйбадәт кылырбыз. Аның белән бергә ике явыз кешене дә җәзалау урынына алып баралар. Голгота, баш сөяге дигән урынга килеп җиткәч, аларны кадаклап куялар. Бер җинаятчыны Гайсәнең уң ягындагы, икенчесен сул ягындагы хашка кадаклыйлар. Атам, кичер аларны, чөнки алар ни эшләгәннәрен белмиләр. Халык басып карап тора. Халык башлыклары да мыскыллап көлеп торалар. Башкаларны коткарды. Әгәр аны Алла Мәсих итеп сайлаган икән, үзен дә коткарсын, диләр алар. Шитләрне коткарды, үзен дә коткарсын. Месси икәнсең, үзеңне коткар. Төш, хаштан ычкынып. Берәр мөгъҗиза күрсәт әле безгә.
Көндезге 12-ләр тирәсендә бөтен җирне караңгылык каплый. Кояш яктылыгы күренмәс була. Бу караңгылык кичке 6-га тикле дәвам итә. Алла йортындагы пәрдә урталай ертылып төшә. Атам, рухымны синең кулларыңа тапшырам. Шушы сүзләрне әйткәннән соң Гайса җан бирә. Тыңлагыз кешеләр бу изге хәбәрне, тыңлагыз сез Алла турында. Хәбәрләрнең үлемсезе булып, ул күчкән болыннан болынга. Хәбәрләрнең үлемсезе булып, ул күчкән болыннан болынга. Күп гасырлар аша килеп җиткән шушы хәбәр безнең телләргә. Бөек Аллам синең изге исмең, азатлана төрле телләрдә. Бөек Аллам синең изге исмең, азатлана төрле телләрдә. Мактау сиңа, Раббым, хәмдан сиңа, Гайса булып җиргә килгәнсең. Безнең гөнаһларны син үзеңә алып, азапланып кашта үлгәнсең. Безнең гөнаһларны син үзеңә алып, азапланып кашта үлгәнсең. Үлгәнсең дә кабат терелгәнсең, коткарырга безнең җаннарны. Алып барыр өчен мәңгелек тормышка, Раббым сиңа инанганнарны. Алып барыр өчен мәңгелек тормышка, Раббым сиңа инанганнарны. Син кадерлек, син мәңгелек яшәү, рәхмәт сиңа, бөек Аллабыз. Синең үлемсезлегең алдында безнең бездән кылабыз. Гайса үлгәннән соң аның гәүдәсен каштан алалар һәм кабер куышына салып куялар. 3нче көнне иртә белә Гайсаның гәүдәсенә хуш исле майлар сөртергә дип хатын-кызлар кабер янына киләләр һәм кабер ташының бер читтә ятуын, куышның ачык булуын күрәләр. Хатын-кызлар ашыгып куыш эченә керәләр. Кабердә Гайсаның гәүдәсе юк. Шул вакыт ялтыравык аксыл кием кигән фәрештә пәйда була һәм әйтә: "Сез ни өчен тирене үлеләр арасында эзлисез? Ул үледән тирелде." Әйе, Гайса үледән тирелде. Ул исән. Аның гәүдәсе яткан кабер куышы буш. Гайса Мәсих Алла бәрәне. Бу турыда безгә изге язма булай ди. Әгәр беренче корбаннарны кешеләр Ибрахим, Муса китерсәләр, соңгы корбанны бөтен кешелекнең гөнаһлары өчен Алла китерде. Ул корбан Гайса Мәсих. Аның каны минем бөтен гөнаһларымны юды. Ходай миңа нәрсә тәкъдим итсә,
Мин аны ышаныч белән кабул иттем. Алла Гайсәне үледән терелтте. Ул хәзер күктәге атасы белә. Алла мине дә терелтәчәк. Мин моңа ышанам. Чөнки ул мине ярата. Кадерле дус. Ул шулай ук сине дә ярата. Ул сиңа котылу бирергә тели. Һәм ул инде аны сиңа Гайса Мәсихның каны аша бирде. Хайваннарны корбан итеп китерергә һәм аларның канын түгүнең хәзер инде кирәге юк. Синең өчен инде җитәрлек түләнде. Безгә бу бүләкне ышанып кабул итәргә генә кала. Гайса Мәсих аша безгә ярдәмгә Алла үзе килде. Гайса әйтте: "Мин юл, хакыйкать һәм тормыш. Минем аркылы үтмичә атам янына беркем дә килә алмас." Ул күпләрнең котылуын тели. Кадерле дус, әгәр син Гайсәнең Ходай икәнлегенә, Гайсәнең синең гөнаһларың өчен корбан булуына ышанасың икән, хәзер минем белән инану дугасын кыл. Күктәге атам, мин беләм, синең каршыңда уйларым, сүзләрем, эшләрем белән гөнаһ кылдым. Үтенәм синнән, мине кичер. Үземнең гөнаһларымнан тәүбә кылам һәм явызлык юлында йөрергә башка теләмим. Син минем өчен хаш газапларына үзеңнең улың Гайса Мәсихне бирдең. Һәм хәзер мин рәхмәт белән сиңа үземне бирәм. Гайса, минем йөрәгемә, минем тормышыма кер. Һәм минем коткаручым, юлымнан әйдәп баручы хуҗам бул. Ярдәмгә килергә әзер торучы дустым бул. Син мине ишетәсең һәм миңа җавап бирәсең. Рәхмәт сиңа. Амин. Кадерле дус, әгәр син хәзер инану дугасы белән Алла каршында дуга кылган булсаң, шушы минуттан син Алланың баласы. Ә ул синең атаң булды. Бу шулай. Чөнки Алла сүзе изге язма аша шулай ди. Үзең яшәгән җирдә мәсихчеләрне табарга тырыш. Син алар арасында үзеңә яхшы дуслар табарсың, һәм алар сиңа Тәүрәт һәм Инҗил китапларын булдыруга ярдәм итәрләр дип ышанып калабыз. Йөрәгеңдә Алла тынычлыгы булсын.
bulur ruhumuzda. Yardımların diler Xudoy, yüce bulur ruhumuzda. Kişiге ömürler birilgen, men tugel bari tik bir gene. Big azga kelgen biz bu jirge, dürüst yol ko'rsatsin gelgene. Sen bizni tashlama Мәңгіге bu aşı yazmışlar kuluna. Taşlama bir kayşan, bir fayda bir kimge. İyi Xudayım, isenlik bir bizge. Taşlama bir kayşan, bir fayda bir kimge. İyi Xudayım, isenlik bir bizge. Yüzüde bu tırmış yolları, Evalda мәңгілік dünyası. Günahlar kılmak biz tuğanlar, bir Xudoy karşına barası. Sen bizni taşlama мәңгіге, ышаныш һәм иман bir bizge. Кешірсин biz kılgan көп yaman işlerini. İyi Xudayım, tavfiq bersin bizge. Kешірсин biz kılgan көп yaman işlerini. İyi Xudayım, tavfiq bersin bizge. Sen bizni taşlama мәңгіге, ышаныш һәм иман bir bizge. Kешірсин biz kılgan көп yaman işlerini. İyi Xudayım, tavfiq bersin bizge. Kешірсин biz kılgan көп yaman işlerini. İyi Xudoy